Benim etiyen egençlikler nedir bir boy demedim terbiyelep üstürgenler, tudurganlar ayım bilen bilgenler indi 20'nin tiyagında da hazır olarını buruşu başlam. Bu nişekler dürüst tuğul şekilli. Şu an göre ilenmevinin birinci sebebi belki mene şu uşadır. Көп балаларда әниләренә карата, әтиләренә карата нәрсә әйтмешли. Ниндидер җаваплылык, ниндидер бурыч хисе бар. Беләсезме, дөресен әйткәндә, күпмедер дәрәҗәдә һәм күпчелек дәрәҗәдә ул бурычлык хисен әти-әни үзе тудыра үз баласында. Кемгәдер әти-әниләргә бу ошап та бетмәстер мөгаен. Ләкин әгәр дә әти-әни андыйны булдырмаса, балада андый әйбер булмый, андый йөк булмый аның җилкәсендә. Күп әти-әниләр бик зур авырлыклары белән тормышларын булдыргач, балаларына мөмкинчелекләр булдыргач, алардан русча әйтмешли ответка көтәләр инде. Пресловутый последний стакан воды. Менә шундыймы? Ә чынбарлыкта бу бик зур бәхәс, ул гасырлар буе бара. Ни өчен бала таба? Адәм баласы. Үзенең картлыгын булдырыр өчен түгел, үзенә картайган көнендә кыл тәрбияләр өчен түгел. Канатлар үстереп ышыртып җибәрер өчен тәрбияли ата-ана үз баласын. Ләкин күп әти-әни әле моңа үзләре психологик яктан әзер түгел. Һәм күп җегетләрнең бүгенге көндә өйләнмәүләренең дә сәбәбе шундадыр мөгаен. Ә бер-береңгә гел ялганып, тагылып, гомер буе яшәргә, бер-береңгә ниндидер иреклек бирмичә, үз шәхси бәхетенә иреклек бирмичә яшәү. Бу ялгыш. Ләкин безнең иребездә гомердән гомергә, буыннан буынга шундый стереотиплар килгән. Авырлыклар аша үтеп, ул авырлыклар белән горурланып, аны жәлләп, как чемодан без ручки, жалко бросить, тащить тяжко. И без аны үстерибез дә үз балаларыбызның җилкәләренә дә салабыз, үзебезнең җилкәләребез күтәрә алмаслык бик булганга. Һәм бу дәвам итә. Менә шундый бик глобаль мәсьәләләргә күчәм мин нәтиҗәдә. Ил язмышы белән бәйләнгән бу. Ил язмышы, безнең катаклизмнар белән. Бездә бер буын да нормаль, шундый менә рәхәт вазгыятьтә тәрбияләнмәгән дип әйтергә була. Әгәр вакыт җитте икән, алма пеште икән эшли, ул төшә, агачтан аерыла. Әгәр пешмәде икән, ул ишерергә мөмкин, кибергә мөмкин, ләкин һаман ботакта сынып тора. Шулай кызлар да, җегетләр дә аермасы юк, гаиләгә, ата-ана гаиләсенә ябышып тора. Ягъни, әгәр 18 яшь тулды икән, bu teги bala гаилә системасында принципный вагон кебек. Дөнья килде, ләктерделәр бу гаиләгә. Чөнки гаилә ул ата-ана балалар түгел. Гаилә асылында ир белән хатын. Һәм бу бала вакытлыча туды 18 яшьтә исән-сау үзенең тормышын күреп чыгарырга тиеш. Ата-ана да бала да шәп китәргә тиеш. Менә шушы процесс булмаган җирдә шушы авырлык килеп чыга. Хатын кызлар хайбы бик зур безнең буның феминисткалар движениесе. Хатын кызлар ашарга пешерергә тиеш түгел, баланы үзенең өчен табырга тиеш, менә без башта өйләнешеп яшәргә тиеш. Дөрес түгел, менә мин бик теге оештыру сферасында эшләгәч, мин атнасына ким дигәндә 2 туйда эшлим. Һәм беләсезме, ир-егетләрнең өйләнешәсе килми дип әйтмәс идем. 99%-та егетләр хатын-кызларга нәвәт итеп карап торалар. 99% егет күбрәк ярата кәләшкә караганда, беләсезме? Ә кызлар бөтенесе менә ал киләле тигесен, бысын, теге егетләрне фуйтексенә шүпрәккә әйләндереп бетерделәр хатын-кызлар. Дөрес әйтә шул бар. Менә акыллы сүздә чыга икәнсез менә чыннан да. Акылга килә башладыгыз сез әкренләп хатын-кызлар. Молодцы. Алайса теге безне кимсетер өчен җыла шикелле. Нәсидәсе килә. Аннары тагын хатын-кызлар шундый бер караш бар мужикка карата. Бәлки мейле килешмәсләр. Куллану объекты буларак карыйлар хатын-кызлар иратларга, яшь егетләргә. Амбициозность юк дигәндә мин 35 яшьлек ирдән белән мин аралашкан бар, авылда яши ул. Кызларга сезгә нәрсә җитми. Өйдә газ кергән, су кергән, бар нәрсәдә җитеш тормыш беткән. Мин аларга кайбер чакта сорау бирәм, ә сезнең авылыгызда китапхана бармы дим. Алар югалып калалар. Не китапхана авылда? Мәйтәм, китаплар укырга мәйтәм, бергә гаилә белән барырга китапханәгә. Юк ди, китап укымыйбыз без ди. Ягъни ниндидер бер кысаларга үзләрен керткәннәр, газ бар, су бар, өйдә җылы, менә дигән яшәп була. Ирем минем бик психологный иде. Шикәр шире берне юкка талаша, бәйләнә, бер мәне шулай бәйләнә.
Yılmayıp kına koradım da bulay korattıram. Niye de şimdi bulay maymul şekilli kılanasın medisini sürgendi. Medem sil şundu ermen jıkarnenge şişsin tabi bir sıkaydı. Yer bilen bir koşan tanışırga yaramayın. Bir minut eğitim bitindi. Şulay ettirip babay psihova etkende her vakit yerler psihova etse çıkıp gittik muturalıp. Zaten yerler psihova etse yerlerinin onlarını duyup bulmayın. Onlar kökten biz yerden. Şunun için yerlerge iplekine, jaylapkına yarı ondan sonra yaşatırıp gidesiz. Siz onun tolaşkanına bir koşandaşınız, yaratam deyigiz, asıbını yıklaganda, yerler ıslahı bulsa bulsun kitaptan okudum. Eydet deyigiz, bulmasa da, yaxşı diyerge, niçin ileneye bilen kadın? Şunun için ileneler. Onlarga balada kerekmi, nida kerekmi? Mehabbet, mehabbetli soflar için bizi kadın kızdan tırar.